Сәләмәтсез. Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лина Хәсәншина. Уку елының яртысы үтте. Имтиханнар сайлау һәм тапшыру өчен санаулы айлар кала. Бөгелмәдә милли спорт төрләрен популярлаштыралар. Әлмәт районында 8,5 мең студент белем ала. Бүген алар котлаулар кабул итә. Район башлыгының чираттагы туры эфиры узды. Тимур Нугуманов шәхси битенә теркәлгән чатка яки ВКонтакте социаль челтәрендәге сәхифәсенә хат язып, булган сорауларны турыга биреп булуын хәбәр итте. Алсу микрорайонында һәм агропоселокта яшәүчеләр өчен сөенечле хәбәр. Җомга педиатр кабинеты белән гомуми практик табибы кабинеты ачылу планлаштырыла. Җомга шулай ук Ленинградны блокададан азат итү көне. Әлмәттә дә әлеге хәрбидон көненә бәйле Рәйсә Чернышова яши. Район башлыгының туры эфирында күтәрелгән башка темалар хакында алдагы минутларда карагыз. Тимур Нугуманов халыкны борчучы сукбай этләр мәсьәләсенә дә тукталды. 37-55-47 телефоны буенча үсеш департаментына шалтыратырга яки район башлыгы чатына язып булуын белдерде. Йортсыз хайваннар булу турында гаризалар оператив кабул ителә һәм планга кертелә. Федераль закон нигезендә стерильләштерелмәгән яки чиплаштырылмаган этләр әлеге территориядан алына һәм махсус процедуралар уза. Район башлыгы сүзләренчә, аннан гына хайваннар үз яшәү тирәлегенә кире кайтарыла. Вообще закон федеральный предписывает именно такой порядок обращения с животными, и только в случае, если они проявляют агрессивное поведение, представляют опасность для окружающих, только в таком случае они удаляются уже с мест обитания. Шулай ук Тимур Нугуманов безнең районда чиплаштырылган этнең балалауы турында интернетта йөргән имеш-мимешләр дөреслеккә туры килмәвен, үсеш департаменты әлеге мәгълүматны тикшергәнен хәбәр итте һәм гайбәткә түгел, рәсми чыганакларга ышанырга кирәклеген искәртте. К сожалению, сегодня мы видим, что часто люди сталкиваются с серьезными хроническими заболеваниями уже тогда, когда, ну скажем так, немножко поздно их предотвращать. Район башлыгы елга бер диспансеризация узырга кирәклеген дә искәртте. Нәкъ менә еш тикшеренүләр авыр чирләрне иртә стадияда ук ачыкларга һәм үсешен булдырмаска ярдәм итә. Шулай ук район башлыгы Тимур Нугуманов сәламәт яшәү рәвеше дөрес туклану, ешрак хәрәкәттә булу, атнага 3-5 тапкыр спорт белән шөгыльләнү һәм тикшеренү узу мөһимлеген искәртте. Үзе дә ел саен сәламәтлеген тикшерүен әйтеп узды. Диспансеризация нацелена именно на выявление хронических заболеваний у групп риска по возрастам и по полувозрастным признакам. Район башлыгының кунагы Әлмәт районы мәгариф идарәсе начальнигы Ирина Павловская булды. Ул аттестат алу өчен 2 мәҗбүри имтихан тапшырырга кирәклеген әйтеп узды. Югары уку йортына керергә теләүчеләр өчен рус теле һәм математикадан тыш сайлап алган фәннәрдән дә имтиханнар тапшырырга кирәк. Быел 11 сыйныфны 800 Әлмәтле тәмамлаячак. Мәктәп бетереп медалист булу өчен 10 һәм 11 сыйныфны 5легә генә укыган рус теле һәм математикадан имтихан ким дигәндә 70%-ка тапшырылган булырга тиеш. Районда 80-гә якын медалист булыр дип көтелә. Әлмәт районы мәгариф идарәсе начальнигы Ирина Павловская быел 1 сыйныфка керү өчен гариза дәүләт хезмәтләре порталы аша шәхсән һәм Россия почтасы аркылы хат җибәреп кабул ителәчәген әйтеп узды. Һәр мәктәп билгеле йортларга карый һәм 1 апрельгә кадәр прописка буенча гаризалар биреп була. Быелгы үзгәрешләр буенча льгота хәрби хезмәткәрләр мобилизацияләнгәннәр балалары өчен һәм гадәттәгечә абый апасы инде бу мәктәптә укый торган мәктәпкә керүчеләр өчен каралган. Тимур Нугуманов Әлмәт районында хисап җыелышлары узуын хәбәр итте. Алар барышында 2022 елда башкарылган эшләргә йомгак ясау һәм 2023 елга планнар куру белән шөгыльләнгәнне әйтеп узды. Район башлыгы сүзләренчә, әлеге ел саен узучы мәҗбүри чараларда халык актив катнаша, сорауларын бирә, актуаль темалар буенча әңгәмәләр уза, аңлатмалар бирелә. Әлеге аралашу форматының мөһимлеген билгеләп, актив катнашу өчен Тимур Нугуманов әлмәтлеләргә рәхмәтен белдерде. Бу атнада да мондый җыелышлар дәвам итәчәк. Ел башында узган елда башкарылган эшләргә йомгак ясап, киләчәккә яңа планнар төзүчере. Азнакай районында торак шартларын яхшыртуга юнәлгән программалар, аларның үтәлеше, алда башкарыласы яңа мөмкинлекләр хакында Эльмира Шәрифуллина якыннан танышты. Азнакай районында инде безнең республика һәм федераль программалар эшләп килә. Бу программалар кысаларында безгә гаиләләргә торак субсидиялары өләшелә. Шушы субсидияларга безнең гаиләләр яңа фатирлар алалар. Ел катлаулы булуга карамастан дәүләт программаларны финанслауга чаралар таба. Аның ярдәме белән күп кенә гаиләләр фатирлы булган. Азык-төлек һәм хуҗалык министры тарафыннан яңа программа булды. Шул программа буенча Кәкре елга авылында без бер гаиләгә яңа үй төзедек. Бу өйнең күләме
114 квадрат метр тәшкил итте. Республика ягыннан 4 миллион ярым акча бүленеп бирелде. Һәм шушы акчага шушындай матур йортны торгыздык. Районда беренче арендный жильега ия булдык. Без бик шат. Шундай зур үй төзеп бирделәр. Шуннан да бүген дәүләт яшь гаиләләргә актив ярдәм күрсәтә. Киләчәктә инде алар шушы Марс җәмгыятендә 5 ел дәвамында эшләсәләр, шушы өйне үзенең исеменә үзләштерә алалар. Мөмкинлекләре чикләнгән гаиләләрне исәпкә алсак, бүген торак бүлегендә 37 кеше исәптә тора. 7 гаиләгә дәүләт ярдәме күрсәтелеп, һәрбер гаиләгә 1 миллион 700 мең сум акча тапшырылган. Шулай ук Бердәм Россия партиясе белән берлектә торак сертификатларын тапшыру тантанасында 9 гаилә дәүләт субсидиясын алган. Бүлек белгечләре исә торак субсидиялары белән генә шөгыльләнми. Бүлеп бирелгән акчаларны дөрес һәм үз вакытында үзләштерүләрен һәм объектлар төзелеше барышын тикшерү эшләрендә алып баралар. Киләчәктә Азнакай районында яшәүче гаиләләргә дәүләт тарафыннан матди ярдәм алу өстендә эш дәвам итәчәк. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбәров, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Бөгелмә районының Корабаш бистәсендә аударыш ярышы булып узды. Аны бистә башлыгы һәм төбәкче Фазыл Вәлиәхмәт инициативасы белән татар атлары дип җан атып йөргән Фәрит Нәбиуллин оештырды. Ярышта Лениногорск, Бөгелмә, Әлмәт, Тукай районнарыннан килгән спортчылар катнашты. Тулырак Айгөл Шәрәфиева сөйләр. Аударыш ярышы үзенә күрә бер бәйрәм. Монда Карабаш бистәсе халкы, мәктәп укучылары һәм ат ярышларын яратучылар килгән. Спортчылар Әлмәт шәһәре һәм районыннан, Бөгелмәдән, Лениногорскидан, Тукай районыннан җыелган. Әлмәт ярышчысы Рамис Хөснетдинов шуларның берсе. Көрәш кырына чыкканчы Карабаш стадионында йөгереп үзен чыныктыра. Аударыш көрәшенә килүен атлар ярату белән бәйли. Без соревнованиягә килгәндә гел әзерләнәбез, җылынабыз, чтобы травма алмаска. Менә шулай готовимся инде. Бәләкәй вакыттан башладык инде, но аударышка менә последний 2 ел уже занимаемся. Беренче урыннарда бар, Аллага шөкер. Көрәш кагыйдәсе буенча егетләргә ат өстендә кала алу мөһим. Ярышучылар икәү һәм алар бер-берсен аттан сөйрәп төшерергә тырыша. Бу эшне егетләр билдәге бауга тотынып кына башкара ала. Әгәр дә кемнең дә аягы җиргә тия икән, ул җиңелүче булып санала. Мин бәләкәйдән үземне белгәннән бирле ат өстендә. Икенче татар көрәше белән заниматься икәнем. Монда икесен бергә куштырды. Элеккедән безнең элекке бабайлар шуның белән иткәннәр иде. Фәрит абыга бик рәхмәт, ул башлап ибәрде монда татари буенча даже. Моны хәзер чыгарды Фәрит абый уже чуть ли нигәне олимпийский дип әйтәм инде. Россия күләмендә олимпийский уже вид спорта кергән шикелле. Атларга утырып көрәшү стилендәге спорт уены булган аударышны Карабашның атаклы ат караучыларына, атчыларына багышладылар. Карабашның администрация шундый инициатива белән чыкты. Әйдәгез әле кыш көне дә халыкка шундый үзебезнең бер кызык мероприятие үткәрик әле, чара диделәр дә. Безгә әйтү генә кирәк, без шатланып беренчедән үзебезнең халык тамырларын күтәрә. Онытмый бит инде. Яшьләр күрә үзебезнең шушы аударышларны элек үткән әйберне яңадан кайтару. Кызык, халыкка да кызык. Көрәш 2 авырлык категориясында узды. 80 килограммга кадәр авырлыкта булган егетләр арасында беренче урын Самат Нәбиуллинда, 80 килограмм авырлыктан өстән булучылар арасында Динар Хайбриев беренче. Командалар арасында алдынгылыкка Лениногорск командасы чыкты. Айгөл Шәрәфиева, Зирак Сәйдкулов, Яңалыклар вакыты, Әлмәт Луч телекомпаниясе. Таросны җиңгәннән соң Нефтяник чираттагы уенга Пермгә юл тотты. Кичәге Молот белән узган матчның беренче 20 минутлыгы ук нәтиҗәле була. Уенның башында ук алка керсә дә Әлмәт хоккейчылары үзләрен кулга ала һәм 3 минуттан Молот хоккей командасына җавап кайтара. Бераз соңрак боз хуҗалары 2 тапкыр рәттән кагыйдәләрне буза һәм дүртәүләп кала. Нефтяник форсаттан файдаланып алка кертә. 1 минутта үтми Әлмәтле Бертуган Альшевскийлар 1-3 исәбен урнаштыра. Икенче периодта Нефтяник очрашуның 4нче алкасын кертә. Уен азагына кадәр Молотның һөҗүмнәре нәтиҗәсез кала. 2 уенда 4 очко җыеп, Әлмәтнең Нефтяник хоккей командасы өйгә кайта. Регуляр чемпионатның соңгы үз бузындагы сериясе шимбә 28 гыйнварда башланачак. Калабыз хоккейчыларын Пенза Дизель командасы белән матч көтә. 25 гыйнвар студентлар көне буларак билгеләп үтелә. Әлеге көнне хәзерге вакытта белем алучыларына бәйрәм итеп калмый, студент еллары артта калучылар да сагынып искә ала. Әлмәт дәүләт нефть институты активистлары студентларын һәм укытучыларын бәйрәм белән кутладылар. Ләйсән Галиева дәвам итә.
Саф һавада, кампус мәйданчығында бүгін һәммәсе көңіл аша. Студентлар көненә хәтта тарихи персонажлар да килми калмаганнар. Я императрица всея Руси Елизавета Петровна, и я собственной рукой подписала указ об открытии первого университета в России. Хәзерге вакытта Әлмәт дәүләт нефть институтында 1000 артык студент исәпләнә. Һәрберсе уникаль, һәрберсе яңа биеклекләргә ирешә һәм төрле мәйданчыкларга шәһәребезне тәкъдим итә. Я вас поздравляю всех с этим праздником. Желаю вам только успехов в учебе, чтобы вы закрыли на хорошо и отлично сессию, чтобы вы отдохнули на каникулах, вернулись и приступили к новому этапу своего обучения, и он также был успешен, как и этот. Күбесе өчен студент тормышының әле башы гына, алай да алар гомер юлының яңа этабында үзгәрешләр кичерергә инде өлгерде. Ты помимо того, что учишься и... Укудан тыш студент чорында төрле өлкәдә дә үзеңне табарга мөмкин. Волонтерлар үзәгендә, биюдә, мин үзем дә бию белән шөгыльләнәм. Студентлар язы, ансы аерым бер дөнья. Үзең дә белмәгән сәләтләреңне ачырга мөмкинчелек бирә. Открыть такие таланты, которых ты мог не подозревать. 4-нче курс студенты Садыков Алимадат тумышы белән Дагыстаннан. Бала чакта ул табиб булырга хыялланган. Кызыксынулары ничек үзгәргәнен үзе дә аңламый. Әмма Россиянең барлык нефть вузлары арасында нәкъ менә Әлмәтнекен сайлаган һәм моңа ул бик шат. Главное в студенчестве – это эмоции. Студент тормышында иң мөһиме эмоцияләр. Ни белән шөгыльләнсәк тә, фәнме ул, иҗатмы, алар барысы да безгә хис бүләк итә. Мөһим түгел, яхшымы, начармы, алар безне дөньяга яңача карарга өйрәтәләр. Эмоции, отрицательные результаты чему-то нас учат. Бәйрәм чарасының иң күңелле һәм дулкынландыргыч мизгеле студентларны бүләкләү тантанасы. Әднинең барлык студентлар берләшмәләрендә катнашкан Кар бабайлар фестиваленә йомгак ясалды. Лейсан Галиева, Айдар Кабиров, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясы. Әлегә шулар, мин Лина Хәсәншина һәм монтаж операторы Оля Берамалова сезнең белән сау булашабыз. Исәнмен булыгыз.